1992 yılda otaklı arxeolog tarixçi Alfred Khalikov'ның Qozonda dünya күргән чыгышы ягынан Bulgar Tatarga qaragan 500 Rus familiyasi degan kitabı Tatar dünyası degan keng perdenin bir çetin aşıp türlü fikirler taşqının qozgatdı. Öz vaqti üçün zor aşışqa teng bo'lgan bu basma tarihi yoqdan da til ilmi yog'indan da 500 isim familiyaga öz anlatmasını berib çığa. Apraksinlar, Ardashevlar, Arsenyevlar, Turgenevlar, Aksakovlar, Karamzinlar, Yusupovlar Tatar шығышлы, Tatar qavmine işare etken. Rossiya devleti tarixinde öz ornını bilegen bu danlıklı familiyalarının zorluğuna isim keter. Әмма кысу изүләргә душар ителгән. Ахырда шул үзлексез кысу изүләрдән кутылу өчен ниндидер дәрәҗәләргә, байлыкка ия булу өчен үз милләтеннән, үз диненнән, үз халкыннан йөз чиргән шәхесләр буларак, аларның татар дөньясында тоткан урынын мәҗбүри рәвештә сузып тартып булса да билгеләү дөрес булды микән? Bu шактый бәхәсле сорау. Әмма безгә дә чабата башларын бура башларга вакыттыр. Кайсы тарафка гына? Куе урманнар, ем-яшел үлән сырып алган үзәнлекләр, йомры зәңгәр күлләр биләгән бу гүзәл табигатьле җирләргә кайчандыр татар халкының килеп төпләнүе бик тә табигый тоела кебек. Татар бик сизгер бит ул, борын очыннан ук җилнең юнәлешен тоя. Уңдырышлы, табышлы булырга ошаган бу җирләрне, ихтималның арты киң була дигәннәрне дә истә тотыптыр, килемле яклар дип йөртә башлыйлар. Шуннан тора-бара авылның килим, ягъни Крым дигәнгә ишарә иткән атамасы да туа. Шуңан ярай хәрби хезмәттән кайткач договор белән. Шушында бәләкәй генә йортларда ул подвал белән ни белән шуннан шушында урнаша, җир ала, явыш багышыдан сатып ала. Земледелие белән теге малчылык белән шөгыльләнә, икмәк чәчә, паташ алалар инде алар теге әтәсе дә анда теге җирәендә да бит шундай паташ теге ылыслы агачларны эритеп, шундай сагыз алалар да инде теге цикло чыгара торган медицинский цикло ниятендә шушы паташ кулланылган. Бик кыйммәткә сатканнар Европага. Татар мырзаларыннан Шахин Гәрәй Тәвкилевнең исеме тарихта бик үк билгеле түгел. Әмма аның бабасы чукындырылганнан соң Алексей исемен алган туганда Котлы Мөхәммәд Тәвкилев 18-нче гасыр урталарында рус патшаларының көнчыгышта барган сәясәтенә зур өлеш керткән, берничә тел белгән дипломат, Петр I походларында патшаның даими тәрҗемәчесе, Көнбатыш Казакъстан җирләрен Россия составына кертергә ярдәм иткән, Чиләбе каласына нигез салган татарлар арасындагы беренче рус генералы. Алексей Тәвкилев үз диннәрен саклау өчен кисәүгә башларын салган татар мырзаларыннан аермалы буларак үз мурады белән христиан диненә күчә. Дәрәҗәләр яулый, мырза исемендә кала, патшага аяусыз хезмәт итә, байлык туплый, зур биләмәләргә ия була, хәтта кыллар тота. Әмма тарихка ул башка гамәлләре, канга баткан эзләре, адымнары белән кирип калган була. Нәкъ менә Тәвкилев җитәкчелегендәге гаскәрләр 18-нче гасырларда билгеле булган Идел буйларыннан Урал тауларына, Ырынбур далларына кадәр барган халык күтәрелешләрен рәхимсез рәвештә бастыра. Дөньяда тиң булмаган кансыз җәзалар тотына. Халыклар тарихындагы бу трагедия мәңгелек каргыш булып, каннан каныга күчеп, Тәвкилев исеменә ишарә иткән, хәтта тәфтиләү җырына уралган дип тә сөйлиләр. Кайнап кына аккан Идел аша, Тәвтилевләр кисәү таба алмас, ир-егеткәйләрнең ай өметен Тәвтилев кенә буа алмас дип җырлаган бит халкыбыз. Бу фаҗигаләрнең кайтавазы озак гасырлар Тәвкилевләр нәсле өстендә кара болыт булып бөркеп торыр. Алексей Тәвкилевнең балалары оныкларына киләчәк 7 буынга бабалары гөнаһларын, кичерә алмаслык хаталарын аклар өчен, халыкның рәхимлеген, рәхмәтен яулар өчен күп тырышлык куярга әле туры киләчәк. Шахин Гәрәй менә мәчет сала бит. Крещениедән Петр Үзе мәчет салдырамы? Үзе мәчет салдыра, халыкка ярага тырышып мәдрәсә салдыра. Монда мәдрәсә бар я. Шыршы карагайнан. Мәдрәсәдә монда
уже высшее образование бере башлаган булганнар ул вакытта мәдрәсә. Шушы мәдрәсәдә укыган, шушы мәчет салдырганның Сәйит Гәрәй дворец салдыра. Бер малайы шушы мәдрәсәдә укып, мәчеттә йөреп, службадан соң баш мөфти булып тора Уфада Оренбургский Магомедовский собраниедә. Сәйит Гәрәй, Сәлим Гәрәй баш мөфти булып тора 20 ел безнең Килемдә туган, Килемдә мәдрәсәдә укыган, армиядан соң инде баш мөфти булып тора. 4нче мөфти Бухани управлениедә. Мәчеттің проектын алып кайткан Казан шәһәреннән. Казан шәһәрендә бүгенге көндә дә Зәңгәр мәчет бар. 1812 елда салынган мәчет, шул проекты бездә. Шуннан күчермә итеп Шуннан алып кайткан проектысын. Шулай итеп Шаһин Гәрәй. Ярдәм ит халыкның, ана кызыл кирпич күренеп торамы дигәндә урман астында. Карьера, кирпич завод шунда булган. Бөтен халыклар кирпич тукканнар, һәр бер кешегә 1000 кирпич тугарга заказ берилгән булган программа. Һәр бер кеше үзенең туккан кирпичен яндырып, киптиреп, монда кирп мәчеттә стройкада катнашканнар. Шулай итеп менә 1 ел дигәндә 1821 елны мәчет салынып керә. Революцияга кадәр Тәвкилевләрнең Килемдәге билемәләре ислам динен таратучы Уфадан соң 2нче дәрәҗәдәге мәгърифәт үзәгенә әверелә. Шаһин Гәрәйнең бер улы Сәлим Гәрәй Тәвкилев атаклы имам, тирә-як мәчетләргә һәм мәктәпләргә матди ярдәм күрсәтеп яши. 1865 елны император указы белән мөфти итеп билгеләнә. Сәлим Гәрәй мөфти Уфа шәһәренең иң бай мөселманы буларак, шәһәр татар җәмгыятенең социаль мәсьәләләрен хәл итүне дә үз өстенә ала. 1860 елларда мөфти үз хисабына мәчет каршында хәерчеләр йортын ача. Балалар өчен приют төзетә. Биредә тәрбияләнүче малайларны дин сабагына өйрәтә, мөгаллимлеккә укыта. Килемдәге Тәвкилевларның йортында да кызлар өчен мәктәп, тегү курслары ачылган була. Биредә хәтта Зәки Валидинең, Мәҗид Гафуриның да килеп халык белән очрашканы, мөнбәрләрдән сүз атканнары да мәгълүм. Революциядән соң бу мәһабәт бинада мәктәп урнашкан була. 90нчы еллар башында шактый таушалган, инде җимерелә башлаган Тәвкилевләр мирасын халык тыргыза башлый. Тәүбәләре кабул булган ахры. 53 елны Райсовет председатель, депутатлар Райсовет советы председателе Масалимова, Гафа Масалимовна, шундый указ чыгаралар райком КПГС белән, районный белән. Килем мәчетен сүтәргә район центрында мәдәният йорты салырга дигән решение була. Шулай итеп монда киләләр, халык кем мәчетне сүтсен, ризалашмыйлар. Кайбер кешегә ишереп, кайберсенә акча бер, шулай итеп мәчетне манаран җимерәләр. Бер этажын бүзәккә ташылар. Ну, кирпечләр исән чыкмый. Чөнки известковый растворга безнең бабайлар тавык йомыркасы кушканнар, цемент булмагач. Раствор батылмы, я кирпич кенә батыла. Кирпич балчыктан битендә монда үзебезнең. Шулай итеп ташлап китәләр сүтелмәгәчтен. Әгәр дә подвалга сүткән булса да, мин бастана дип терәлмәдерим. Ничәнче елда итә башладыгыз, тыргыза башладыгыз? 90нчы елны Ельцин бик әйбәт указ чыгарды. Мәчетләрне кайтарып бирергә, культураль зданияларны халыкка, дингә ирек бирде. Ельцин заманында 90нчы елны булды бу. Шуннан соң әтием ул вакытта Талгатта җиткәндә Духовный управлениедә мулла булып эшли. Әти дә шушы мәдрәсәне биткән. Әти янәсеннән качып килеп мәдрәсәне бетереп, шулай әтием муллайы 23 ел Духовный управлениедә Уфадан итте. Һәм шунда башладыгыз дип бу эшне. Әти әйтте, законнар чыкты, улым мәчеттә вастанайтарга тотын диде. Без шуннан хәзер моны мәчетне открытие булды 2002 елның декабрь айында. Ачтык, мәчет эшләй хәзер. Хәзер Талгаттан реттен килгән, карады, бу бөтен дә җимерге, монда мәктәп теге яңа зданиягә күчте. Бу пустуй, хәзер халык ишеген ташый башлаган, тәрәзәдән алганнар, теге идәннәрен куптарганнар, мәйтәм бесхозный нәрсә шулай була инде. Мөфти хәзрәт әйтә, "Ох, мәдрәсәгә миңа урын җитмәй" ди. Давай дә син монда оештырышырсың ди, мин дә акча йоллыйм ди. Бу зур тарихның һичшиксез агы да карасы да бар. Әмма иң мөһиме, бу тарихның чын йөзен, нечкәлекләрен, үзенчәлекләрен аңламыйча, белмичә, хәтергә салып, хәтердән ала алмыйча, күреп калмыйча, тотып карамыйча, үз халкыбызның нигезен аңлап булыр иде микән? Әлеге Уфадагы менә беренче Җәмигъ мәчетне дә алар төзиләр вакчаларында 1835 елны һәм шул 19 гасыр уртасында Тевкилевлар нәселеннән бик билгеле дин әһеле, дин шәхесе чыга. Ул Сәлим Гәрәй Тевкилев, ул муфти була 19 гасыр уртасында һәм аның иң кызыгы инде әлбәттә ул ничек дип әйтәм, безнең билгеле шәхсебез Шиһабуддин Мәрҗани белән дә аның
тормышы бәйле була, нинди форматта Шиһабуддин Мәрҗани шулай ук муфти булырга теләгән була, ләкин Шиһабуддин Мәрҗанигә бик күп донослар, язмалар күп булгач, каршылыклы инде ул муфти булай алмай, анага теге Петербургтагы булган түрәләр аның кандидатурасын төшереп калдыралар сайлауда. Муфти булып инде Салим Гари Тевкилев сайлана. Ләкин Салим Гари Тевкилев ул дәүләткә карата теге лаялырак фигурал дип шутланса да Шиһабуддин Мәрҗанигә карата, ләкин ул мусульманлыкны, ислам динен күтәрүдә бик зур көч сала, чөнки аның ул яшәгән вакытта иң күп мәчетләр төзелә менә бу Идел Урал территориясында, мәдрәсәләрен торгызуда да аның роле бик зур була. Бу Алексей Тевкилевның мусульман халыклары алдында ниндидер гынахы булса да, менә бу восстаниеларны канга батыруда да, чукынуда да аның бит инде бу гынах шутланыла ислам дине буенча, ләкин аның нәселеннән чыккан кешеләр, шул Салим Гари Тевкилев калганнар, алар ничектер менә бу гынахын агартырга тырыштылар дип әйтәм, чөнки алар ислам диненә бик мусульман халыкларга бик күп яхшылык китерделәр менә бу 19-20 гасырлар башында. Апраксиннар, Аксаковлар, Аракчеевлар, Бибиковлар, Карамзиннар, Сабуровлар, Тимирязовлар, Тургеневлар, Кутузовлар, татар фамилияле рус дворяннары, князьләре, морзалары арасыннан кайсысы татар халкының мәнфәгатен яклап саклап яшәгән, кайсысы мәчет мәдрәсәләрен төзеткән, балаларын укыткан, кайсысы әдәбиятта, сәнгатебездә җуелмас изен калдырган, горурланып сөйләрлек сүзләр табылыр микән? Татар морзалары әйттем, ике төрле булган. Алар иң беренчеләр инде әлбәттә христиан диненә күчкәннәр. Алар татар милләте өчен югалган. Мин шуңа күрә теге аларның бик без тарихчы буларак аларны әлбәттә өйрәнәбез, ләкин татар милләте өчен аларның ничек дип әйтәм инде бик күтәрергә мин шакырмас идем. Нигә? Чөнки аларның йогынтысы булмаган һәм алар безгә хәзерге көнгә татар милләте өчен бик үрнәк түгел. Ә именно Тевкилевлар кебек кеше кем менә бердән-бер христиан диненә, ислам диненә кайткан, һәм 18 гасырда христиан диненә күчмәгән һәм җирсез калган, аларны Чабаталы морза дип атаганнар татарлар, чөнки Чабаталык ул Чабатаки ул хәерчелекнең бит инде бер йогынтысы, күренеше дип әйтәйек инде бит. Алар инде менә татар милләте өчен гомумән менә бу Чабаталы морзалар, алар бик уңайлы роль уйнаган, чөнки алар безнең элита булган, алар иң беренче сәүдәгәрләр булганнар, менә шул безнең Казанда яшәүчеләрне алсак та, бүтән территориядә яшәгән булса, алар иң беренче мөгаллимнәр булганнар. Шуңа күрә ул менә бу Чабаталы морзаларсыз һәм бу Тевкилевларны да алсак та аермай бит, алар татар милләте өчен бик зур яхшылык китергәннәр, бик зур урын уйнаганнар. Алар булмаса, минемчә, без 19 гасыр азагында татар буржуаз милләте төзей алмасык. Мондай татарларда бит инде ул Россия империясында үз милләтен төзегән халыклар бик юк дип әйтсәк, аларның шуңа күрә рольләре зур, аларны безгә именно күбрәк аларны өйрәнергә кирәк. Әтнә ягын бай тарихлы, мәгърифәтле, җырга-моңга бай яклар диләр. Әтнә авыллары арасында да күз явын алырлык җете төстәгеләре дә бар. Элек-электән Мәңгәр халкы аң белемгә омтылган халык була. 1907 елда бу якларга Тукайның килүе дә мәгълүм. Данлыклы сәүдәгәрләр, морза тукымнарыннан чыккан Бакировлар, Дәминовлар, Яушевлар, Сәлимҗановлар яшәгән җирләр бит бу. Уңышлы сәүдәгәрләр төрле илләр белән кәсепчелек эшен җайга салу белән беррәттән татар халкын агарту, аның мәдәниятен үстерү эшендә алып баралар. Йөрәккә якын, менә җирәкне авырттырган объект инде шул ук вакытта ул бик якын безнең өчен. Авылда яшәгән, менә безнең Олы Мәңгәр авылында яшәгән һәркем өчен бик якын объект. Объект дип әйтүдә дөрес булмас. Җорт ул безнең. Ул безнең туган җорт. Һәм инде ул ничектер безгә үзебезнең авылдашларны да, аннан соң безнең авылда үсеп, туып, үсеп, читтә яшәгәннәрне дә җыеп тора. Мәсәлән, менә кичәгенәктә Калифорниядан хәтта кайттылар. Без менә шу урыннарда алар белән бергәләп булдык, бик күңелләре булып киттеләр, карап киттеләр, бәйләп торучы. Бүген Мәңгәрнең ул данлыклы гасырлар тарихын әле дә саклаучы бердән-бер урыны, ул да булса Бакиров фамилияле байның мәһәбәт йорты. 1838 елда төзелгән, заманында бу йорт авылның иң зур һәм иң матур бинасы була. Бөек Ватан сугышы елларында монда интернат һәм мәктәп җитәкчелегенең яшәве мәгълүм. 1978 елдан бирле йорт буш.
Мондагы тынлык, сүзсезлек, үлән басып алган япа-ялгыз сукмаклар, ут яктысын күрмичә буйыккан тәрәзәләр, җил уйнавыннан инде арып талган киң бүлмәләр, кызгану катнаш әрнү хисләрен миләрдә тыкылдата. Данлыклы тормыш, аяныч язмыш, шөкатьсез картлык. Гомре шулай төкәнер дип кем уйлаган? Һәм менә бу йортның менә шулай итеп сакланып калуы да ул бит инде мөгъҗизага тиң әйбер, әйме? Искитмәле хәл. Мин аны карыйм да, уйлыйм да, менә көн сайын ул минем уемда, мин бу турларны йөреп чыгам, көнгә бер булмаса да атнага бер тапкыр шушы урыннарда булып китәм, карап китәм. Чынлап та менә ул безгә бабайлардан калган ниндидер бер мирас. Әмма ләкин аны вакытында саклый белмәгәнбез. Бездә дә гаип бар. Без аннан файдалана белмәгәнбез. Ничек кенә булмасын, алга таба үзгәрешләр булыр дип өметләнәсе килә. Авыл халкы әле дә сүз көтә, аңлашу көтә, аңлату көтә. Бу йөкне күтәрердәй микән аларның булай да гаҗизлектән курылган җилкәләре? Казаннан комиссияләр килә дә китә, журналистлар кылычтан үткен каләмнәрен очлый, әмма бу тарихи һәйкәлнең киләчәген даулаучылар, язмышына яшь кыйып бәргәләнүчеләр, хәвефле хәленә төшкәненә рәнҗигәннәрнең ник бер сүзе мәрәгә җитсен. Бай йорты соңгы елларын барлый. Кубарылган түбәләре, кыйшайган йөзлекләре, җилдән ачылырга торган, кайрылган ишекләре тагын күпмегә түзәр. Вакыт аның файдасына түгел шул. Бер аягы белән инде гүрдә булган бу мирасыбызны ни аяныч саклап калып кына булмас ахыры. Мәчетебез безнең төбәр әһәмиятле мәдәни мирас объекты. Түбән Бәрәскә авылында революцияга кадәр 4 мәчет булган. Шуларның иң өлкәне 1769 елда ук төзелә. Аны авыл бае Ибраһим Бурнаев әби патшаның ризалыгын алып төзеткән була икән. Шунысы игътибарга лаек. Казандагы Мәрҗәни исемен йөртүче мәчет 1770 елда төзелеп бетсә, Түбән Бәрәскә авылы беренче җәмигъ мәчете халыкка инде 1769 елда ук хезмәт итә башлаган. Ибраһим Бурнаев ул безнең Бәрәскә авылы кешесе. Ул шундый ярдәмчел, бик бай сәүдәгәрләрдән саналган. 1769 елда менә шушы мәчет төзелә. Ибраһим Бурнаевның аның үзенең кирпич заводы була, күн эшкәртү заводы була, кумас эшкәртү заводы була. Менә кирпич аның хәзерге вакыттагы ферма урынында дигән фаразлар бар. Менә шуннан кулдан кулга кирпичләрне биреп, әлеге мәчетне төзеткәннәр. 1938 елда Совет власты кара туннары мәчет манарасын кисәләр. Аның диварлары Алла рәхмәте белән безнең көннәргә кадәр сакланган була. Әмма тарихи яктан бу мәчет зур әһәмияткә ия булса да, ни кызганыч, ул озак вакыт ташландык хәлдә көн күрә. Түбән Бәрәскә мәчетендә азан яңгыраганын ишетү, анда намаз уку һәм дин сабакларын алу бу җирлектә яшәүчеләрнең иң зур хыяллары була. 2021 елда мәчетне янә торгызалар. Бу авылга көч, рух, яшәү мәгънәсен өсти кебек. Шушы мәчетне торгызганнан соң да 2020 елда музей оештырабыз үзебезнең мәчетнең беренче этажында дигәч, халык бик күп дини китаплар бирергә китерде, тапшырды. Анда Коръән китаплары, шулай ук менә хәдисләр җыентыгы, бик кыйммәтле китаплар да арасында бик күп. Менә халыкның димәк ни дәрәҗәдә аңлы, ни дәрәҗәдә гыйлем булганын раслый инде бу китапларда. Алхамдулиллаһи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Бик күп санлы мәчетләр, мәдрәсәләр салдырган мәшһүр сәүдәгәр Ибраһим Бурнаев 1786 елда Бәрәскә авылында вафат була. Авыл зиратындагы таш төрбәдә аның соңгы сыену җире. Әмма аның сүзе, аңа бәйле хәтер, аңа кагылышлы хатирәләр тарих шыңгыларыннан үрелеп чыгып, бүген дә авыл үзәгендә
халыкның күңел түрендә балкып тора. Уйлап барасың авыл урамы буенча барганда да кайчандыр бу сукмаклардан әлбәттә ул хәтта асфальт булмаган инде Ибраһим Борнаев та атлагандыр. Безнең авыл кешеләре шушында килеп белем алганнардыр. Чөнки бит Бәрәскә мәчете каршында мәдрәсә эшләгәне билгеле. Бу мәдрәсәдә инде Шиһабетдин Мәрҗанинең бабасы Субхан Габделкәрим углы белем ала, имам вазифасын башкара. Шиһабетдин Мәрҗанинең атасы Баһаутдин дә Бәрәскә мәдрәсәсендә белем алганлыгы билгеле. Бик күп кенә күренекле бер туган Рахманкуловлар, бирдә туганнар, алар һәм Троицк шәһәрләренә китеп имам вазифасын башкарганнар. Карагыз, күпме шәхес белән бәйле бер менә мәчет, бер мәдрәсә, бер авыл күпме шәхесне берләштерә, әйеме? Әйе шул, әйе. Без әлбәттә горурланабыз, шундый шәхесләр бирдә белем алганы белән, авылыбыз белән горурланабыз. Сезнең өчен менә бу тарихны торгызу, бу тарихны янәдән кешегә кайтару эше нинди әһәмияткә ия? Буйлап караганда зур әһәмияткә ия инде ул. Ana zamanında meşitlerini mıskıl ettiler, meşitlerini sütüp sirkevde tüdüttüler, şunda ne buldu bitindi ol. Ol yuqqağını etmeginde başta birinci şiratta Allah Teala'nın tanrıga gerek. Ne için bizni yaratkan? Bizni bendelerini yaratkan. Bütün rızıkın nikmetin bergen, suyunup şatlıp, ondan ikinci şiratta özünü tanrıga gerek. Kimsin, niye dünyaya seni Allah Teala yaratkan? Ne seçlerge değilsin? Her kimin özünün buruşunu özü anlarsa, bütün kişiler şulay yardım etip beraber elhamdülillah şükür. Bir gene kişi işlegen obyektlar, binalar tügül olur. Binalar Halk işlegen. Halk işlegen. Avulumuzda bütün ata babalar işlegen. Onların da iskalsak, onlara da sevap bulup beraber olur. Kimdir bu samında türey bulup oturgan iken, onun hürmetine tügül, halk hürmetine işleyimiz. Halk işini işleyimiz. Hem halk anı көрергә тиеш, белергә Halk көрергә тиеш. Катнашырга тиеш, үзе шул тарихны эзләп табып, үзе дә шул тарихта калырга тиеш. Калырга тиеш ул. Мин хәзерге күнгә юлны суссам, мин нәрсә дә күрәм. Безнең татар арасында шундый зур проблема бар. Хәзер без мәчетләрне тергездек. Күп кеше әйтә инде, мәчетләрне тергезү нинди файдасы бар, чөнки аны шәһәрләрдә инде Татарстанда һәм мусульманнар яшәгән күп җирдә ул шәһәрләрдә бар, авылларда шулай тергезеп биттер, авылларда кеше дә юк, күп авыллар үлә, безгә менә бу татар байларына кайсы якка үзләренең байлыкларын уңайлы якка борырга кирәк. Менә минемчә, менә бу татар морзаларының ничек дип әйтәм, үрнәкләрен хәзерге көндә кулланырга кирәк. То есть мәчетләрне тергезек яхшы, ләкин хәзер сез уже безнең элитаны күтәргә тиешбез. Яшьләргә ярдәм итәргә тиеш, шул студентларга дип, шул интеллигенцияга, менә хәзерге көндә әле байлар арасында безнең татар элитасына дип әйтәк, интеллигенцияга ярдәм бернинди юк гомумән. Менә ул чиракта 19 гасыр азагында яшәгән безнең татар морзаларын карасак, алар шундый шөгыльләнгәннәр, безгә шуңа күрә ул үрнәкне яңадан кайтарырга, кулланырга кирәк иде дип мин шулай итеп чакырыр идем. Хәзерге көндә менә ул инде күбрәк безгә мәктәпләр төзергә, шулай шөгыльләнергә тиеш. Без күп еллар буе үзебезнең тарихыбызга бармак аша карап яшәдек. Менә мин гел әйтәм инде, безнең күрше нидә Марый, күрше район безнең Марый белән чиктәш, күрше авыллар безнең Марый авыллары белән чиктәш. Күптән түгел генә менә Марый авылындагы туйны карарга насыйп булды миңа. Бөтенесендә милли киемнәр. Без Марый халкы дибез. Ул безнең дус халык, без алар белән гомер буе бергә яшәгәнбез. Безнең татарда, мәсәлән, бүгенге көндә, менә минем авылымда туйда милли кием кигән кеше юк. Ә Марый халкы үзенең бөтен традицияләренә тугры калып, киеменә хәтле саклаган, беләсезме? Инде без шушы җыртны да сакламасак, инде без бу җыртны матурлап, үзебезнең кулдан килгәнчә аңа илеш кертеп, киләчәк буынга тапшырмасак, безнең гафу итәрләр микән киләчәктә балалар? Безнең балалар, безнең оныклар безнең гафу итәрләр микән? Сүзне иң элек фамилиядән башлыйсым килә. Барлык рәсми документларда минем тулы фамилиям Еникеев дип языла. Тик язучы буларак кына мин аны безнең әдәбиятта күптән килгән гадәт буенча Еники дип кыскартып йөртәм. Хәзергә әле бу фамилияне йөрткән язучы бер мин генә. Әмма Еникеев бик бордыгыдан килгән һәм шактый күп таралган фамилия бит ул. Аны Сибирдә дә, Урта Азиядә дә, Кавказда да, кыскасы Советлар Союзының бик күп почмакларында очратырга була дип безгә язып калдырган була
Әмирхан Мурза Еники. Әлбәттә дә буыннар тарихы ул озын һәм дә ерак тарих. Һәр татарга җиде бабасының исемен белү мәслихәт. Әле ул ерак гасырлар түреннән, тарихның туманлы төпкәләреннән мурзалар, князьләр, я булмаса мулаларны, гомумән әйткәндә татарның дәрәҗәле кешеләрен тартып чыгару, нәсел-нәсәпнең баш очын табу һәр кешегә дә татымый торган байлык бит. Әмма күкләрдән эзләгәнне җирдән табып була диләр бит. Безнең аяк астында да әле бай һәм һәрберебезгә караган тарихыбыз да ята. Чабата башларыбызны кайсы тарафка бурырга дигәндә җавап билгеле кебек.